Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгенге чыгарылышның төп темалары хакында. 67-нче балалар бакчасы мөдире эшеннән азат ителде. Сәламәтлеге шикле кыз бәйрәмнән мәхрүм калган. Хургададан Бигешкә Татарстан туристларын эвакуацияләү өчен оператив штаб төзелгән. Щелкунчик ансамбле Астанадан беренче урын яулап кайтты. Яшь артистлар белән безнең хәбәрчебез очрашты. КамАЗ мастер юбилей ярышка юл тотты. Команданы зурлап Дакарга озаттылар. Бүген 67-нче балалар бакчасы мөдирен эштән азат иттеләр. Айкарди диагнозы белән авыру балага ул көзге балда чыгыш ясарга кушмаган. Хәзер бу очракны прокуратура тикшерә. Шәһәр мәгариф идарәсе дә тикшерү уздырган. Нәтиҗәдә мөдирне эшеннән азат иткәннәр. 5 яшьлек Софияда Айкарди шире авыру аркасында кызның кәефе кинәт үзгәрергә мөмкин. Мөдир бәлки шуны истә тотып балага чыгыш ясарга рөхсәт итмәгәндер. Заведующая говорит: Мөдир миңа әйдәгез балагыз белән сез тамашачы булып залда гына утырыгыз дип әйтте. Мин кызымның башкалар белән бергә күпме тырышып әзерләгәнен аңлаттым. Ә ул София чыгыш ясый алмаячак дип җавап бирде. Янәсе кызым башка балаларның игътибарын да үзенә җәлеп итәчәк. Инвалидлар өчен булган бәйрәмнәрдә чыгыш ясаса, икенче төрле булыр иде, диде ул. Быел кайбер балалар бакчаларында инклюзив төркемнәр булдырылды. Бу төркемнәрдә 3 инвалид сабыйда тәрбияләнә дигәнне аңлата. Софияда шул программага эләгә. Ул балалар бакчасына быел гына йөри башлый. Шуннан бирле аның үсешендә алга китешләр сизелә дигән исә. Бакчадагы беренче бәйрәмгә кызчык теләп әзерләнә, әмма бәйрәмдә ул чыгыш ясый алмый кала. Девушка испытала некий психологический стресс. Объяснялся. Кыз психологик стресс кичергән, мин барысын да мэрга аңлаттым. Мине дә дисциплинар җаваплылыкка тарттылар. Бакча мөдире бүгеннән эшеннән азат ителде. Әлеге вакыйга буенча республика прокуратурасы да үз тикшерүен уздырды. Тикшерү 3 көнгә сузылды. 40 еллык эш тәҗрибәсе булган бакча мөдирен эшеннән азат итәләр. Кроме того, материал проверки направлен в следственный отдел города Миречны. Моннан тыш материал тикшерү комитетына җибәрелде. Җинаять кодексының 144-145 маддәсе буенча процессуаль карар кабул ителергә тиеш. Софияның әнисе безгә видео җибәрде. Бакчадагы тамашачылар күрмәгән чыгышны без бөтен шәһәр халкына күрсәтергә булдык. Язмада кызның бәйрәмгә әзерләнгән вакыты София инде үпкәсен оныткан. Әнисе яңа ел бәйрәмендә сабые бу җырны башкарыр дип өметләнә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Мисырдагы очрак буенча республиканың Роспотребнадзор идарәсе кайнар элемтә ачты. Кулланучылар үзләренең сорауларын 843-221-90-16 номеры буенча бирә ала. Исегезгә төшерәбез, Россия Синай ярымутравында булган һәлакәтнең сәбәпләрен ачыклаганчыга кадәр Мисыр белән безнең ил арасындагы авиарейслар туктатылды. Бүген Мисырда 4000-гә якын Татарстан туристы. Хургададан Бигеш аэропортына соңгы рейс 6 ноябрьдә булды. Чираттагысы җомга көнне көтелә. Татарстан туристларын эвакуацияләү өчен оператив штаб оештырылган. Тулырак хәбәрчебез материалында. Мисырдагы Татарстан туристларын кайтару өчен Казанда махсус штаб оештырылды. Аның җитәкчесе итеп Васил Шәһрәзиевне билгеләделәр. Куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен туристларны багажларыннан башка гына кайтарачаклар. Багажны аерым рейслар белән җибәрәләр. Мисырда ял итүчеләр хакында 2 ноябрьдә Хургадага киткән шәһәрдәшебез сөйләде. Монда погода әйбәт. Бөтен кешеләр ял итәләр, бернинди паника юк. Просто инде аңлатлар, что чемоданнар безнең аерым кайтачаклар. Борчылмагыз, все будет хорошо. Туристлык агентлыкларында Мисырга алынган юлламаларны кире кайтаралар. Нуриевлар һәм Яруллиннар гаиләсе Мисырга 2 көннән китәргә тиеш, әмма хәзер планнарын үзгәрткәннәр. Безгә инде предлагайтлар Турцияны, Сочины, мин аларның берсенә дә бара алмыйбыз балалар белән, безгә песчаный кирәк. Диңгездә су кирергә кирәк, балаларның иммунитетын арттырырга кирәк. Шуның өчен без хәзер Арабский Эмиратка булмас микән дип шуны карыйбыз. Көтмәгәндә шундый хәл килеп чыккач, туроператорлар үзләренең бурычын тулысынча үтәргә тырыша. Шуңа күрә проблеманы чишәр өчен берничә вариант тәкъдим итәләр. Беренчедән Төркиягә барырга киңәш итәбез. Бу очарга 2-3 көн калган очракта. Башка илләргә дә ял итәргә барып була. Мәсәлән, пляжда ял итәргә теләүчеләр өчен Һиндстан, Таиланд, Вьетнам җайлы. Әгәр дә бу вариантлар ошамый икән, алар сатып алынган юлламаны башка вакытта куллана ала.
Туристлар үйлеріне график бойынша вақытында қойташақ. Ял етушілерінің багажы Мәскеуге транспорт самолеты білен қойтарыла. Қобаттан текшіру ұздырға шолардың түбіклерге жіберелер. Бигиш аэропорты жетекшісі білдіруінше, Мисырда ял етушілер багажларын аэропорттан келіп, яки Россия почтасы оша олырға мүмкін. График негізінде Мисырдан Бигишке келесі рейс 13 ноябрьге белгіленген. Фарида Собиржанова, Гүзел Хабибуллина, Андрей Рачеев, Яңалықлар. Халық контролі дәулет порталына мөрәҗәгать етүчеләр саны узган ел белән чагыштырганда 114%-га артқан. Быел гына интернет аша шәһәр җитәкчелегеннән ярдәм сорап 2000-гә якын кеше мөрәҗәгать иткән. Шуларның яртысыннан артыгы хәл ителгән. Мәсәлән, ишек алларында юллар төзекләндерелгән, торак коммуналь өлкәдә проблемалар хәл ителгән, дөрес куелмаган машина хуҗаларын административ җаваплылыкка тартканнар һәм башкалар. Халық контролена урнаштырылган язмаларны җаваплы җитәкчеләр 10 көн эчендә торак коммуналь хезмәтләргә кагылышлы сорауларны 3 көн эчендә карап проблеманы хәл итәргә тиешләр. Әмма барлык сорауларга да уңай җавап бирмиләр. Мәсәлән, әлегә 152 сорауны кире какканнар. Ответственные исполнители принимают такое решение. Җаваплылар яхшылап тикшерү үткәргәннән соң мөрәҗәгатьне үтәүдән баш тартырга мөмкин. Мәсәлән, проблеманың уңай чишелеше башка шәһәрдәшләргә комачау итүе ихтимал, ягъни бөтенләй законга каршы килергә мөмкин. Мәсәлән, бер автор юлдагы плитәләрне алуны сорый. Без каршы килдек, чөнки әлеге плитәләр янгын куркынычсызлыгы өчен куелган. Кайбер проблемаларны хәл итү өчен зур чыгымнар кирәк. Андый мөрәҗәгатьләр киләчәктә шәһәр планына кертелә. Берем в работу. Без алар буенча эш алып барабыз. 2016 ел бюджетын планлаштырганда исәпкә алабыз. Мәсәлән, балалар мәйданчыкларын төзекләндерү, ишек алларындагы юлларны ясау һәм башкалар. Шәһәрдә һәм республикада алкоголь сату кимегән. Моңа легал булмаган спиртлы эчемлекләр сату очракларының ешаюы тәэсир иткән дип белдерде Дәүләт алкоголь инспекциясының Чаллы бүлеге җитәкчесе. Ел дәвамында 13 меңнән артык литр спиртлы эчемлек законсыз сатудан алынган. Шуларның 7 меңе Казакъстаннан кайтарылган алкоголь. Халык контроле порталына шәһәрдәшләр күбрәк кичке 10ннан соң спиртлы эчемлекләр сатуга зарланган. Фанфориклар сатуга зарланып мөрәҗәгать итүчеләр саны да байтак. Алкоголь сатуда закон бозу аркасында барлыгы 1 миллионга якын штраф белгеләнгән. 1 гыйнвардан яңа закон нигезендә җитештерүчеләрдә һәм сатучы кибетләрдә ЕГАИС системасы урнаштырылачак. Белгечләр бу ялган алкоголь сатуны киметер дип өметләнә. Система работы ЕГАИС – это система не новая. ЕГАИС ул яңа система түгел. Алкоголь җитештерүчеләр моңа кадәрдә җитештерген продукция хакында мәгълүмат урнаштырып барды. Кулланучы шешәдәге язуны базадагы мәгълүмат белән чагыштырып карый алачак. ЕГАИС модульләрен кибет кассаларында да урнаштырачаклар. Димәк, кассир да ялган алкоголь сата алмаячак дигән сүз. Эшмәкәрләр үзләре бердәм дәүләт мәгълүмати системасына ничек карый? Бу хакта алар республика алкоголь инспекциясе җитәкчесе Игорь Марченкога сөйләде. Бүген бизнес һәм хакимият арасындагы ачыктан-ачык сөйләшү проектының чираттагы утырышы Чаллыда узды. Эшмәкәрләр белән очрашуга бизнес-омбудсмен Тимур Нугманов та килде. Сөйләшүнең төп темасы алкоголь сатуда ЕГАИС системасы һәм законсыз рәвештә спиртсыз эчемлекләр сату. Бу хакта тулы материал иртәгә чыгачак. 1 январдан җир салымына ставкалар кими. Бу хакта бүген шәһәр советының чираттагы утырышында шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Әлфинур Галякбарова чыгыш ясады. Җир салымы көн тәртибенә куелган беренче мәсьәлә булды. Салым ставкасы үзгәрү җиргә кадастр бәясен кабаттан карап чыгуга бәйле. Тагын бер яңалык, җир салымына ташламага ия булучылар исемлегенә тагын бер категория өстәлә. По поручению президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова. Татарстан Республикасы президенты yüklәмәсе һәм КАМАЗ автоспорт мөрәҗәгате белән салым түләүчеләрнең ташламалы категориясына автодромнар, узыш автомобильләренә тест үткәрә торган участоклар керәчәк. Әлеге карар 2016 елның 1 январыннан гамәлгә керә. 2016 елгы бюджет буенча бүген хакимияттә халык тыңлаулары узды. Анда шәһәр оешма предприятие җитәкчелеге, депутатлар, шәһәрдәшләр барлыгы 400-дән артык кеше катнашты. Чаллының төп финанс документы шәһәрнең социаль-икътисади торышыннан чыгып төзелә. Киләсе елга керем күләме 7 миллиардтан артык булачак дип фаразлана. Төп керем чыганагы физик затларның салымнарыннан җыела. Чыгымнарның күп өлеше 5 миллиард тирәсе хезмәт хакларын түләүгә китәчәк. Белгечләр әйтүенчә, хезмәт хакы күләме дә арта. Среднемесячная заработная плата. Ел ахырына уртача айлык хезмәт хакы 28 489 сум булачак дип фаразлана. Халыкның керемнәре узган ел дәрәҗәсендә булыр дип көтелә. Хезмәт хакы фонды предприятиеләрнең һәм бюджет учреждениеләренең уртача хезмәт хакы түләүләреннән чыгып исәпләнә.
Щелкунчик ансамбле Астанадан беренче урын яулап кайтты. Яшь артистлар белән безнең хәбәрчебез очрашты. КамАЗ мастер юбилей ярышка юл тотты. Команданы зурлап Дакарга узаттылар. Открываем 250-й магазин корпорации «Центр». Большое событие, грандиозная акция. Рассрочка по цене, как за наличные. Телевизор Шиваки всего за 16 790, а диван Премьер N за 18 900. И за наличные, и в рассрочку. Хатыныма бүләк ясарга уйладым, ә ул һәр вакыттагыча өлгеррәк булып чыкты. Это моя мама. А это еще одна мама. Елена Ивановна. Теща моя. Она у меня самая лучшая из всех тещ в городе. Зятёк! Считаешь, что твоя теща лучше? Тогда участвуй в конкурсе телеканала Челны ТВ «Моя любимая теща». Отправь самое оригинальное фото своей второй мамы в группу Челны ТВ ВКонтакте и напиши в комментариях, почему твоя теща лучше всех. А с 22 по 29 ноября лови свои признания в эфире телеканала Челны ТВ. Лучшие авторы получат призы от супермаркета Бахетле. Подробности на сайте tvchelny.ru. Профессиональными праздниками. С Новым годом, днем рождения или свадебным торжеством. По поводу и без повода. Поздравляйте своих коллег или близких на телеканале Челны ТВ. Бегущая строка всего 160 рублей слово. 40 трансляций в день. Прием объявлений по телефону 56 15 09. Поздравить повод всегда найдется. Siz яңалыклар чыгарылышы карыйсыз, без дәвам итәбез. Полиция хезмәткәрләре бүген гадәттәгечә Эчке эшләр бүлегенә түгел, Сара Садыхова исемендәге концертлар залына җыелды. Анда Эчке эшләр хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Тантана Чаллы полиция гарнизоны турындагы кинофильм белән башланып китте. Аннан соң сәхнәгә Чаллы Эчке эшләр бүлеге башлыгы Алексей Соколов күтәрелде. Ул иң яхшы эш нәтиҗәләре күрсәткән хезмәткәрләргә рәхмәт сүзләре җиткерде. Мактау кагазлары, күкрәк билгеләре тапшырды. Порядка 10 лет стабильно. 10 ел уртача эшлибез. Оператив эш безнең карамакта. Җинаять эшләре ачу нәтиҗәләре гомум күләм һәм катгый җинаятлар буенча югары. Бүген мин медаль алдым МВД России за отличие службы. Үземнең эшемне бик нык яратам. Шуның өчен һаман да хезмәт итәм. Бөтен коллегаларны бәйрәм белән тәбрик итәм. Сезгә озын гомер, гаиләләрегезгә иминлек телим. Иртәгә шәһәрдә карлы буран көтелә ди метеорологлар. Кышкы кием әзерләргә менә дигән вакыт сатучылар өчен эшнең кызган чоры. Сатып алучылар кышкы өст киемен алуга җаваплы карый. Тун сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә? Белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан баш киемнәрнең төрләрен санап бетергесез. Күңелеңне инде интели шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә КамАЗ мәдәният йортында 10 ноябрьдән 15 ноябрьгә кадәр иртәнге сәгать 9-дан кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Яшь чаллылылар Казахстан башкаласын таң калдырды. Щелкунчик ансамбле халыкара милли бәйгедә беренче урын алды. Яшь артистлар җиңү серләре һәм алдагы эш планнары белән хәбәрчебез белән дә уртаклашты. Беренче тапкыр бию ансамбле бәйгегә әлеге милли башкорт биюен тәкъдим итте һәм оттырмады да. Илһам киңлекләре дип аталган халыкара бәйгедә беренче урынны яуладылар. Мы танцевали башкирский национальный танец,
Движение Без башкорт биюен башкардык. Хәрәкәтләр башка милли биюләрдән аерылып тора. Бу биюдә хәрәкәтләр әкрен һәм салмак эшләнә. Бәйге Астана шәһәрендә узды. Казакъстан башкаласына бию коллективлары Россиянең төрле төбәкләреннән килгән. Шалла ансамбле Татарстандан яклаучы бердән-бер коллектив иде. По результатам первых мест приглашается на суперфинал. Беренче урынны алучылар 2016 елда Санкт-Петербургка суперфиналга чакырылалар. Без җиңдек. Без автомат рәвештә октябрь аена шушы түләүсез суперфиналга чакырылды. Петербург суперфиналына кадәр әле бер ел бар. Бу вакыт эчендә коллектив Татарстан буенча бию номерлары белән зур булмаган турга җыена. Яшь артистлар өчен иң шатлыклы вакыйга май аенда булачак. Бию ансамбле Япониягә китә. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. КамАЗ Мастер командасы Дакар раллины юл тотты. Ул 25-нче тапкыр уздырыла. КамАЗ Мастер командасын зурлап Тарловкадагы өйрәнү полигоныннан озаттылар. Озатучылар арасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та булды. Быел узган елларга караганда авыррак булачак. Боливиядә барлык катнашучыларны 3-4 метр биеклектәге таулы этаплар көтә. Мондый шартларда двигательләргә һава җитми башлый. Шуңа күрә команда цехларында машиналарны тагын да яхшылабрак карадылар. Поработали хорошо над тормозами. Тормозларны яхшылап карадык. Биеклек зур, тауга менү генә түгел, аннан төшәргә дә кирәк. Безнең һәр вакыт тормозлар кыза. Техник регламент яңа идеялар, яңалыклар кулланырга, читкә ерак китәргә мөмкинлек бирми. Нәрсәләр рөхсәт ителә, шундый үзгәрешләр кертелде. Яхшырттык. Булачак Дакар маршрутына берникадәр үзгәрешләр кертелгән. Ралли оештыручылары Чилине төшереп калдырырга булганнар. Чөнки ил су басуларга тарыган. Бу илдә инфраструктура җимерелгән. Соңрак Перуда да аның соравы буенча ралли рейд уздырмаска булганнар. Наше преимущество это бездорожье. Безнең өстенлек юлсызлыкта. Чили белән Перуны алып аткач без бераз борчылдык. Ләкин безнең көндәшләр дә борчылгандыр дип уйлыйм. Чөнки барысы да ралли марафоннары иң беренче нәүбәттә юлсыз булырга тиеш дип уйлый. Шулай да оештыручылар тәкъдим иткән шартларда йөрергә туры киләчәк. Зур биеклектәге махсус майданчыкка экипаж да әзерләнә. Алда аларның 3 атналык тау курслары әзерлеге барачак. Быел команда составында үзгәрешләр юк. Эдуард Николаев, Айрат Мәрдиев, Андрей Каргинов һәм Дмитрий Сотниковлар элеккечә пилотлар булып калды. Дакарда кем җиңәр, Чаллы пилотлар өчен бу мөһим түгел. Иң мөһиме ул Чаллы вәкиллегеннән булсын. Любой пилот хочет быть чемпионом. Без кичкенәдән бергә үстек, картингта бергә шөгыльләндек, гаиләләр белән аралашабыз. Шуңа күрә кайсыбыз җиңсә дә без шат булачакбыз. Команданы озатырга Рөстәм Миңнеханов та килде. Иң элек аны техник яңалыклар белән таныштырдылар. Һәркемгә билгеле булганча, Татарстан президенты элек үзе ярышларда катнашкан кеше һәм техниканың рәтен белә. Ахырдан шәхсән үзе КамАЗ мөмкинлекләрен тикшереп карады. Авыр йөк машиналары Аргентинага кадәр баручы зур сәяхәткә кузгала. 21 ноябрьдә аларны Франциядагы паромга күчерәчәкләр. Күченеш 1 ай дәвам итәчәк. 28 декабрьдә көмеш илгә экипаж үзе дә очып киләчәк. Дакар 2016 2 гыйнвар көнне Буэнос-Айреста старт ала. Алда безнең КамАЗларны 9000 километр узасы таулар, юлсызлык, ташлар һәм авырлыклар көтә. Илсия Валиуллина, Константин Величко, яңалыклар. Динамо клубы волейболчылары яңа сезонга әзерләнә. Чаллыда Динамо спорт берлеге кубогына ярышлар узды. Ул Эчке эшләр идарәсе хезмәткәрләре көненә багышланды. Ярышларда 6 команда чыгыш ясады. Түбән Новгород, Әлмәт, Казан, Стәрлетамак һәм Тольяттидан да командалар килде. Шәһәрдәшләр бер айлык Татарстан кубогына узган ярышларда уңышлы чыгыш ясады. Алар республиканың суперчемпион дәрәҗәсен яулады. Уенчылар Чаллыда узган турнирны Россия чемпионатына әзерлек итеп кабул итә. Капитан Дмитрий Мальцев белдерүенчә, уенчылар яхшы тәҗрибә туплаган. Я считаю, что Мин командада тәҗрибәле уенчылар, спорт мастерларына кандидатлар бар дип саныйм. Зур ярышларда катнашу өчен әлегә 2 турнир җитеп торыр. Хәзер уенчыларга бердәм булып уйнарга өйрәнергә кирәк. Кемгә кем туры килә, шунысын яхшылап карарга кирәк. Руслан Насыров шәһәр волейбол командасының элеккеге уенчысы. Ул чакта Россия КамАЗ дип аталган. Руслан Насыров спорт мастера, ул СССР, БМО, Россия җыелма командаларында тәҗрибә туплаган. Хәзер шәһәрдәшләрнең уенын бәяләргә килгән. Я очень рад, что меня пригласили на этот турнир. Бу турнирга чакыруларына шат. Бу мин өйрәнгән спорт мәктәбе. 25 ел элек аны тәмамладым. Киләсе елга 25 ел була. Шунда бергә шөгыльләнгән егетләр белән җыелырга иде. Искә төшерербез, хис кичерешләр күп. Беренче матчта Динамо Спартакиада командасына каршы уйнады. Уен безнекеләр файдасына 3-2 исәбе белән тәмамланды. Команданың төп максаты уенда стратегия чылбыр булдыру. На Кубке Татарстана у нас сломался. Татарстан кубогына уйнаганда диагональ буйлап уйнаучыбыз белән проблема булды. Хәзер аңа алмаш эзлибез. Бу турнирда алмаш булырлык егетләрне сайлыйбыз диергә дә була. Әлбәттә инде җиңү өчен дә уйныйбыз.
Динамо бу турнирда җиңүгә иреште. 2нче урын Әлмәт, 3нче урын Казан уенчыларына бирелде. Россия чемпионатының 1нче туры 26 ноябрьдә Стәрлетамакта узачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз.